Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Җыеуда машинада да йөреп булмый. 52-нче комплекста яшәүчеләр зур күл барлыкка килгәнгә зарлана. Чаллыда тагын бер сквер булачак. Ул эчке эшләр идарәсенең элеккеге башлыгы Фәйзулла Хөсниев исемен йөртәчәк. Яшьләрне җәлеп итү ноктасы иҗади яшьләр өчен Чаллыда яңа урын барлыкка килде. Оякларны да юешләтмәскә, аяк киемендә пычратмаска. Язгы көзге чорда 52-нче комплекста һәр вакыт зур күл барлыкка килә. Зур сулык җәяүлеләргә һәм машина йөртүчеләргә мәшәкатьләр тудыра. Биредә хәрәкәт зур, чөнки янәшәдә күп санлы белем бирү учрежденияләре урнашкан. Чаллы халкының уй-фикерләрен безнең төшерү төркеме тыңлады. Бу проблемага инде бер ел гына түгел тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Чаллы халкы әлеге проблеманы ни өчен һаман да хәл итмәгәннәрен аңламый. Чөнки 52-нче комплекста берничә балалар бакчасы һәм мәктәп урнашкан. Җәяүлеләр һәм машина сөючеләр әйтүенчә, суны суырталар. Ләкин яңгыр яуса яки актив кар эргәннән соң, берничә сәгатьтән соң яңадан күл барлыкка килә. Балалар үтәлми инде моннан. Күтәреп тә йөриләр балаларны. Җайсыз бит инде үзегез күреп торасыз. Машина белән туктасак монда киреп булмый. Юлларга менә монда бала да үзе бездә баса алмыйбыз. Монда жыл сайын шундый су җыела, бик уңайсыз, балалар белән йөреп булмый. Әниләр менә коляскалар белән килә. Машинаны куярга урын юк. Чаллы халкы кар тулысынча эреп беткәч, проблема тагы да кискенләшәчәгенә ышана. Чөнки автомобиль сөючеләр машиналарын газоннарга куячак. Шулай итеп территория буйлап пычрак тарала. Җыяу йөреп булмый инде. Машинада гына үтеп килсәң. Әле ул эрегәч хәзер. Теге баштан ук рисе була. Ел сайын яз, көз шулай. Җәйкендә күбрәк яңгыр яуса, монда ливневкалар юк. Шәһәр администрациясендә хәбәр ителгәнчә, алар проблема турында беләләр. Кирәк булганда юлчылар эргән суны суырта. Планда яңгыр канализациясын урнаштыру. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда тагын бер сквер барлыкка киләчәк. Ул эчке эшләр идарәсенең элеккеге башлыгы Фәйзулла Хөсниев исемен йөртәчәк. Яшел почмак 41-нче комплекста урнашачак, территория төзелгәндерләр дип планлаштырыла. Ул ял итү урыны булачак. Анда эскәмияләр урнаштырылачак, чәчәкләр утыртачаклар һәм башка күп нәрсәләр барлыкка киләчәк. Бүген булачак сквер урынында безнең төшерү төркеме булды. 41-06 һәм 41-13 йортлары арасындагы территорияга бирдә яшәүчеләрнең үтенече буенча сквер статусы бирелә. Аларның сүзләренчә, әлеге участок күптәннән төзекләндерү һәм яшелләндерү таләп иткән. Бу юнәлештә эшләр хәтта башланган да. В прошлом году актив ТОС 41 комплекса решил здесь навести порядок, потому что сквер был в полузаброшенном состоянии. Вот. И уже 40 лет комплексу, а имени у этого сквера нету. Сквер Фәйзулла Хөсниев исемен йөртәчәк дип планлаштырыла. 10 ел шәһәрдә эчке эшләр идарәсен җитәкләде. Аның хезмәте вакытында Чаллыда иң зур җинаятьләр ачыла. Боровецкий урманындагы үтерүләр, Василиса Голицынны урлау, Тагирьяновский, боксеры, криминаль төркемнәрен тармар итү һәм башкалар. Шуңа күрә Фәйзулла Хөсниев исемен мәңгеләштерү турында карар кабул ителә һәм скверны төзекләндерү башлана. Также у Светланы Назифовны, руководителя ТОСа, было желание поставить стелу «Голуби мира» в комплексе. И так совпало, что совместно с Центральным районом решили, что это будет отличное место для ее установки. И сами жители, когда увидели эту замечательную стелу, начали уже прибираться здесь, на этом месте. Ватанны саклаучылар стелласын узган елның май айында куйдылар. 22 июньдә тантаналы ачылыш булды. 41-нче комплекс активистлары сүзләренчә, бу скверның Фәйзулла Хөсниев исемен йөртүе символик. Ул шулай ук Чаллыда яшәүчеләрнең һәм шәһәр кунакларының тынычлыгын саклау өчен хезмәт иткән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Иҗади яшьләр өчен яңа урын. Яшьлек микрорайонында яшьләр клубы реновацияләнгәннән соң яңа урын барлыкка килде. Анда Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Ринат Садыйков һәм шәһәр мэры Ноэль Мәхдиев булды. Бу яшьләр үзәгенең зур челтәренә кергән яшьләр клубларының берсе. У вас есть круг, и в него просовываем маленькую веревку и затягиваем. Что у вас получается? 8.
Бүгін Еш Николай өзінің ештешлерін түйіннер бейлерге үйреті процессіні оның ұстазы Дарья Даншина күзәтә шолыға қыз бүгілмәден көшіп келген һәм хәзір бұл ешлер кеңлігінде скаутинг юнәлішін күзәтә. Скаутский отряд у нас единственный в городе Набережные Челны. В Бугульме у нас есть отряды. Когда я сюда переехала, я поняла, что мне это очень сильно не хватает, именно скаутинга, именно походов, природы. И вот я решила все-таки возобновить это и снова воспитывать новое поколение, которое дальше это передаст следующему. Скаутингтан тыш клубта вокал, хореография, театр сәнғаты, декоратив кулланма, ижад, кулинария, программалаштыру, һөнәри юнәлеш беру, тегү эше, эстетик, спорт һәм арт-терапия кебек юнәлешләр буенча дәресләр уза. Бу әле бөтен исемлек түгел. Также у нас есть проект для «Деловая мама», для мам, находящихся в декрете. Все занятия у нас ведутся бесплатно для детей школьного возраста. Через наши социальные сети набор будет проводиться уже в сентябре, то есть мы с сентября по май месяц ведем для них такой долгосрочный курс обучения. Бүген Яңа Майданга Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры һәм шәһәр мэры килде. Так, что надо сделать? Прочитайте, выберите одну эмоцию и покажите детям. Квартал 63-15 балалар һәм яшьләр клубы шәһәр җитәкчелеге карары буенча ачылган. Капиталь ремонт һәм җиһазлар өчен акча республика бюджетыннан бүлеп бирелә. Ә биналар шәһәр җитәкчелегенең төзүче белән килешү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Это очень удобно, если ребенок учится во вторую или в первую смену. Свободное от учебы время приходит, занимается по интересам, в кружках, в секциях. Ну и, безусловно, я думаю, что это хорошая возможность отвлечь от наших подростков от вредных привычек, дать определенные навыки, определенные ориентиры, которые, безусловно, в жизни обязательно пригодятся. Такой опыт, как в Набережных Челнах, он заслуживает внимания. Мы будем его распространять и в других наших городах и районных центрах республики. Порядка 130 миллионов рублей в прошлом году было выделено на организацию капитального ремонта вот таких подростковых клубов, как в городе Набережные Челны. И очень важно, чтобы эта инфраструктура продолжала развиваться, особенно в новых микрорайонах. 63-15 йортында беренче катында яшьләр клубы гына түгел, а поликлиника филиалы да урнашкан. Шәһәр мэры Нөл Мәгъдиев төзелеп килүче йортларга социаль объектларны кертү буенча шундый ук эшне дәвам итәргә кушты. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 29 мартта сәхәр 2 сәгать 56 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 18 сәгать 4 минутта башлана. Сәламәтлеге аркасында ураза тота алмаучылар да савап алырга мөмкин. Пәйгамбәребез ураза тотучыга ифтар ашы ашаткан кеше үзе дә ураза тоткан сыман савапка ия була дигән. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән меңнәрчә товарлар, деликатеслар, табигый бизәнү әйберләре, стильле кием салым һәм башка төр товарларны бер урында сатып алырга мөмкин. Халык ярминкәсе 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда урнашкан. Халык ярминкәсе ул Россия һәм чит илләр буенча гастрономик сәяхәт киштәләрдә Белоруссия колбасалары, Кавказ сырлары, Ирак көнчыгыш балыкларының 20 төре, Азербайджан кранатлары, хуш исле табигый чәй, сирәк тәм-томнар. Ризыклар сатып алганда гардеробыгызны да яңартырга онытмагыз. Ярминкәдә катнашучылар фин өс киемнәре һәм уңайлы аяк киемнәре алып килгән. Екатеринбургның авторлык өстәханәсеннән штапель күлмәкләр һәм жакетлар, иратлар күлмәкләре, ә образларны төрле аксессуарлар тулыландырачак. Һиндстан, Иран, Урал һәм Сибир бизәнү әйберләре һәм продукциясе матурлыкны һәм яшьлекне озайтачак. Ярминкәгә килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах. Только с 27 по 31 марта. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки. Требуются уборщики и уборщицы в торговый центр на Сюмбике, 47-й комплекс. График 2 через 2 по 12 часов. Смена 1100 рублей. Телефон 8 903 318 27 32.